Ульяновск шәһәрендә ислам мәдәни мәгърифәтчелек үзәге ачылды. Күптән көтеп алынган вакыйгадан хәбәрчеләребез язмасы. Мәгълүм булганча, ислам мәдәни мәгърифәтчелек үзәге яңа бинага 1 ел элек үк күчәргә тиеш иде, әмма ут чыгып, янган буралар гына калды. Шөкер, монысы элеккесеннән дә ныграк итеп төзелгән дип сөенә башлап йөрүчеләр. Вот здесь мы уже в этом. Оны ачуда бик күп кешеләрнең ярдәме тиде. Барысына да бик зур рәхмәт. Үзәк карамагына татар утары, татар халкының көнкүреше музее. Өлкән яшьтәге кешеләргә социаль ярдәм күрсәтү бүлеге, дин һәм татар телен өйрәнү түгәрәкләре керә. Мөхтәрәм кунаклар, өлкә губернаторы урынбасары Александр Коробко, шәһәр башлыгы Александр Балдакин өй туена буш кул белән килмәгән. Киләчәктә дә бергәләп ярдәмләшеп эшләрбез дип искәртте җитәкчеләр. Шулай ук җирле халыкның шатлыгын уртаклашу чарасында Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин, Конгрессның Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Мифтахов, имамнар, хәзрәтләр катнашты. Ульяновск шәһәрендәге Волга дәүләт телерадиокомпаниясе ярдәме белән Мөршидә Җиһан махсус Татарстан яңалыклары өчен.